TV. Selam dostlar. Tatmus TV телеканалында ең тәмлі, ең туқлықлы тапшыру, тәмлі креш һәм әр атна сайын бізде әр вақыттағыша жыршылар келе, артистлар келе, юмористлар, пародистлар, сіз достар аңлағансыздар инде. Бүгін біздің қонағыбыз, мен махсус айттым, юморист, пародист, артист, жыршы, автор башқарушы десек те була, чөнки шигырьләр дә язам, көйләр дә чыгара. Кирәк булса кулына баян алып уйнап та бирергә мөмкин. Менә шундый уникаль шәхес инде бездә бүген. Оня килә. Әбри Хабриев каршы алыгыз. Оня. Оня, чакырган мине, Оня, килдем, универсальный солдат. Ничекәлләр. Фильмдә, рольдә. Кирәгә Башында суна синең солдаты. Суна торганы, Включатель, переключатель. Железный человек тагы шикелле монда реактор тора, Реактор. Бик реакторлы тапшыру булачак Әбрин, беренчедән булачак дип әйтәм, әгәр дә син миңа бүләк тапшырсаң. Бүләк алып килдем, бүләкне бик озак эзләдем. Буш кул белән кермәм, яны әзерләп, аста яшереп куйдым инде күптән син килгәнчә. Анага куркаманда. Мин синең бал тотканыңны беләм. Тотырга яратканыңны дөрес. Яратканны беләм. Мине дә быел бал тотырга өйрәттеләр, дусларым Фәрит белән Айрат. Бер тапкыр балыкка бардык. Шул җиттеме? Аннан соң үзем бер тапкыр гаилә белән барып кайттым. Анысында эләкмәде. Беренчесендә эләкте, икенчесендә эләкмәде. Шуңа күрә менә Чөнки балыкка гаилә белән җиргә ярамый. Әйе, үзеңә Хатынга бардым деген. Хатынга. Дурак инде, ничә. Бар. Балык тоту. Көз көне ул иң матур күренешләрнең берсе бит инде алтын яфраклар арасында, табигатьнең тыныч урынында, табигатьнең матурлыгына, гүзәллегенә сокланып, хозурланып, тынычланып, суга шул кармагын салып, Беркем дә юк. көтеп утыру. Шушы тынычлыкта yüzү дөресрәк, үзе бер рәхәт. Мин син бал тотканыңны беләм, бал тотырга яратам. Әбери, нәрсә син балык алып килдең белә? Күз, Кармак. юк. Менә Балка. бултый. Балык тотырга йөрергә. Оня. Гост дигән ниләре бар, пишәтләре бар. Размер белмәдем. Юк, әйбәт 42-43 әйбәт, моны бит әле. Носки белән, юнноски белән. Моны ботинка белән киярбез. Алай кисәңдә була, галуш белән кисәңдә була. Әбри, рәхмәт, карабу бит теге. Гознак. Ага. Моны чиктер. Уясы килә булай тыртыш. Юк, алай кыймәген, яме. Идәнгә. Аяк киеме өчен рәхмәт. Алай түгел, Әбри. Стилдә торырга тиеш. Бераздан әйтик. Ки. Менә бит. Булды, мин тапшырды бүген шунда алып барачакмын. Булды. Димәк, Әбри килде, бүләге тапшырылды. Хәзер тәмле крәшне башласак та була. Киттек. Әбри, аңлавымча безнең тапшырубызның кайдалары үзгәрде. Беренчедән син монда бер үзең, икенчедән син безнең телевизион тамашачыларыбызга каршы көрәшәсең. Алар рецептлар юлдыйлар, без безнең шунсын сайлап алабыз да берсен. Һәм син шул рецепт буенча, белмим, тәмлелегенә бик бәйләнмәскә дә мөмкин, ләкин бик тәмсез булса миңа әйбәттә әйтергә мәҗбүр булачакмын инде. Әзерлисең дә менә фотосы, аның фотосына кебек охшаган булырга тиеш менә рецепты шул. Һәм инде иштәлеге дә шулайрак булырга тиеш, якын дип әйтик. Менә әгәр дә ризык әгәр синең әзерләгән ризык аныкы кебек булса, тамашачының кебек күк мара табасы сима. Минеке матуррак була аламы аныкында? Була. Алай булырга мөмкинме? Уздырып җибәргә ярамый. Юк, менә шул. Нәкъ аныкы булыр. Әгәр дә инде булып чыкмаса, табаны җибәрәбез. Менә шул якларга, телевизорның ягына, диван каршында утыручыларга хәзер. Аңлашылдымы? Яхшы. Бүген сиңа каршы Түбән Камадан бер телевизион тамашачыбыз көрәшәчәк. Дан Баланайы. Игътибар, экранга аның турында мәгълүмат. Бүген таба өчен Түбән Камада яшәүче Нургатина Юлия көрәшәчәк. Мин ди ул башка милләтләрнең ризыкларын ашарга яратам. Шулар арасында иң ошаганы ул хашлама. Әбри Хабриевның осталыгы сәхнәдә генә микән дип, әллә инде аш бүлмәсендә дә ул мастер микән дип көлде Юлия. Программист булып эшли, ире һәм 2 баласы белән бәхетле тормыш итә ул. Я Әбри аңладым. Аңладым. Юлия Кей. Түбән Камадан программист. Һәм рецепт. Программистлар пешерә беләмени дип ген сорау туа. Алар пешерә белә компьютерда. Менә, шундыра хаштама килеп чыккан.
Әбірей, сеңа ауыр болмастыр бұл бейрім? Хашламаны ауыртылы, чөнки заманында якын достым, хезмәттәшем Булат Җиһангәрәев миңа әлеге рецептны өйрәткән иде. Шуңа күрә син беләсеңдер инде. Молодец, жігіт ол, оны өзі де. Әгерҗи якларыннан ул, Ижбуби авылыннан, без Әгерҗидә еш булабыз, кайткач күрешкәнбез без белән. Вот. Менә шуның Рецепты буенча пешерсәң, бик яхшы булачак. Карап була. Шуңа без сиңа хәзер монда барысында алып чыгарабыз. Сарык итендә Обязательно сарык ите. һәм яшелчәләр. Обязательно яшелчәләр. Казан барысы да булачак. Әйдә, башлыйбыз. Я, әбрей, барысы да әзер. Без әзер. Таба бар, ит бар. Бу элек кичкенә вакытта ниндзя фильмнарын карагандан соң Ярар, син тавышымда түгел, без тәмле күрәштә. Шуңа күрә, әйдә, син иң беренче чиратта сарымсак белән суганны вак итеп турып, ялгышмасам менә моның төбендә бераз гына симәнкә мае белән кыздырып алырга кирәк. Әле пока кабызмасаң да, әле пока әз генә теге җылына торсын, әз генә кабыз балам, яме. бераз гына. Кара. Син монда бераз гына үзгәрешләр керткәнсең кебек. Әйе, бераз гына. Мини рецептка. Теге модернизация ясагансың. Мен үз гомеремдә мин хашламаны 2 тапкыр кызып пешердем. Берсе безнең Арча педагогик коллегиятен төгәлләгәнгә, бетергәнгә 10 еллык вакытта кайтып, 10 еллык очрашуда пешердем. Иң беренче тапкыр менә шунда пешердем. Яны синнәр рецепт алып, казаннар белән бик тәмле булды. Икенчесендә 1-2 елдан соң микәенде дуслар кайтып, Биектаудагы дусларым кайтып, аларга авылда мунча керер алдыннан хашламаларны әзерләп, үзем пешереп, шунда ашаттым. 3 тапкыр икән. 3 тапкыр былтыр Корбан гаетендә саныкта барасың дип. Әбри, сиңа ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл социаль заводы Ашык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Казан. Бар Казан ушак тапшыра торган, бар менә мондай плитәсендә тапшыра торган Кукмара сәүдә маркасы. Ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча Россиядә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен, кадәр вакыт экономиясе өчен әлеге товарларны сез инде интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм бар әлбәттә аларның фирменный кибетләре, берсе Кукмарада, һәм Казанда Павловский урамы 114 адресы буенча урнашкан кибеттә, һәм Рихард Зорга 11 адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Киләсез менә бу казаннар, әнә ул табалар, бөтенесен тиеп алып кайтып китәсез. Һәм игътибар итегез, һәрбер табаның, һәрбер савытның битик төбенә әйләндереп карарга кирәк. Сатып алганда Кукмара дигән фирменный логотипта булырга тиеш. Вәт булды. булдымы? Чока туры бар. Асамла. Я, аңлашылды. Синең Әшин мәгънәсендә иң тәмле хашлама учакта пешкән хашлама. дөрес. Чөнки анда Төтен, аның киюе генә ни тырра. Кидерәсендә Мен кидерә дә башладым. Берсендә ялгыш кына кидереп җибәрдем дә бик тәмле булды. Шуннан соң ялгышып кидергәч, ялгыш кидергәч, аннан махсус кидерә башладым. Ашлашлар эмәсме, әбри, нәрсә? Юк, бик тәмле булды. Чөнки бурычы әзрәк иде. Әзрәк булгач, кидерү аркасында менә шушы бурычның әзлеген каплады. Теге алыштырды дисәк тә, компенсацияләде. Татарча әйтегез, авылча безнеңчә Компенсацияләр. Так, сарымсак әлләнәсә күп кирәк түгел. Ярар, күп булмасын, мин инде бераз табаны табашам, монда бераз су тамчылары бар. Без монда хәзер май салачак башлап бит. Май салабыз да. Хәзер вакланган шушы сарымсак белән бераз гына вакланган суганны шунда кыздырабыз хәзер. Мин аны кыздырмын. Әбри, әйдә, безнең тапшырыбызның вакыты бик күп түгел. Синнән сорыйсы килгән әйберләр күп. Яңа сезон. Иң беренчедән инде мин Оня килә дигән әйберне сорыйсы килә. Нәрсә ул? Флешмоб бу, нәрсә ул? Махсус уйлап чыгарган әйберем ул. Кайдан чыкты ул? Оня дигән әйбер. Махсус уйлап тапкан әйбер түгел. Мин каядыр теге туйларга баргач, Фәрит белән, Айрат белән аралашкан икән вакытта үзем өчен генә, кызык өчен генә чыгарган нәрсә. Оня килгәннәр, Оня утыралар, Оня ашыйлар. Шайтып кыска гына әйткән, тамашачылар электр алды, язылучылар. Электр алды, кабатлый башладылар. Язылучылар дип әйтәбез без Instagram. Instagram язылучылар хакында электр алдылар, кабатлый башладылар, историяләрендә, тарихларында билгели башладылар мине. Оня дип. Иң башта әле ул теге иң беренче чыкканда мишәр булмаган мишәр дип чыккан. Күп кенә мишәрләрдән бик каты канәгатьсезлек хатлары килү сәбәпле мин аны бераз гына үзгәрттем. Оня килә дип аттым. Бездә мишәрләр алай сөйләшми, без алай дип
яшмейбез. Киресенчә, шыгырдан якларымнан инде, шүпрәле якларыннан. Молодец, дөрес, шулай яшәргә кирәк, без шулай яшәбез. Молодец, әйбәт, вообще шәп чыга, шәп ишәр чыгасың инде дип мактадылар. В общем, ике фронтка бүленде халык. Ике фронтка бүленде. Кемдер ошатты, кемдер ошатмады. Ошатучылар саны күбрәк булды. Теге рәхмәт хатларын идем. Шулай итеп, барлыкка килде, китте, җәелде. Һәм бу бәҗәйлеп кенә түгел. Оня дигән флешмобка да әйләнде. Флешмоб белән программаның исеме. Сине менә Программаның исеме. Син бигәндә программаны яңартып барасың сезнең рәвешләр. Рәвешләр быел юк. Театр рәвешләр нишәле? Рәвешләр таралды. Рәвешләр таралды. Рәвешләр бүтән юк. Бар хәзер Әбри Хабриев Дигән бер шәхес. Әйе, без шуның төркемендә эшлибез. Син дә аның төркемендә. Мен дә аның төркемендә. Мен ут куючы булып эшлим. Тегеләрне шулай эштән чыгарып кире эшкә алдыгыз. Әйе, яңадан теге Фирманың ликвидациясе булып. трудовойлар белән. Син май салдыңмы монда, май? Ой, кирәк. Май сал әле син монда. Күпме кирәк сине? Тебен бераз гына тутырсын. Вот булды. Май хашламаны без дигән. Әйе. Яңа мәкаль. Менә шушында хәзер шуны кызыл кабыкка килеп җиткәнче кыздырырга кирәк. Әйе, кыздырырга кирәк. Өстибез хәзер ярар бераз кызуын. Син әйдә итне бераз турый башла. Я аңлашылды, бу программа Оня Килә дип атала. Амидол Әбри Хабриевның программасында сүгәт тә бар, я. Сүәге бар икән шул. Сүәге. Сүгәт син ваклап тор, безнең монда балта юк. Син сүгәген бераз гына Менә шушында. Сүгәгеннән аралы да шунда инде бераз. Не, Без билетасы юк бит инде, син авыл. Моның касын сүәге ка. Шунда. Сүәге. Я, Әллә нәрсә пешергән юк. Нәрсә үзгәрде менә Әбри булып? Әллә нәрсә үзгәрде дип нәрсә дип әйтеп инде. Исеме генә үзгәрде. Исеме генә үзгәрде инде. Бөтенсе шул пародиялар. Пародиялар, пацаннарның менә 3нче кисәген ясадык. 3нче өлешен халык бик әйбәт кабул итә әлегә, Аллага шөкер. Санар күңелле. 3нче кисәген Уфада күрсәтеп кайттык. Уфа бик җылы каршы алды. Шундый сүз бар. Яхшы заходитмы? Яхшы заходит, бик әйбәт заходит. Менә Уфа тамашачысында без аны тикшердек. Хәзер инде Алла бирсә кернәп гастрольләрдә тамашачыга шулай ук үзебезнең 3нче сериябезне күрсәтергә исәп бар. Казаннан башлыйсың әле гастрольләрне? Юк, без авыллардан башлыйбыз. Син башта авыллар, Әле берәр авылларда булдыңмы? Авыл халкы ничек? Иң беренче инде без үзебезнең авылда бүлмәдә күрсәтәбез инде ел саен теге репетиционный концерт дисәк тә була, генеральный репетиционный концерт. Вот Бүлмәләр аннан соң барса истәк Әбри менә бу җирне шомартырга кирәк дип теге. Сразу килә җаваплар. Әнигә икенче көнне үк инде урамда күрсәләр, нитсәләр, ирештерәләр. Әни шеф редактор. Әйе, әни аннан соң миңа җиткерә. Тамашачылар менә тамашачыларның фикерен тыңлап, программадан нәрсәләр үзгәрткәнең булдымы? Бар, быел үзгәрттек. Былтырда башка елларында үзгәрттек. Кулак саласызмы? Салабыз, әлбәттә. Ой, кит әле. Сез беләсез инде мин яхшырак беләм дигән. Юк, андай бер юк, чөнки нәкъ менә тамашачы күбәй берне хәл итә. Тамашачы фикере бар, кайбер артистлар аларга теге урысча әйтмешә по барабану нәрсә әйтәләр, алар үзләренекен Шулай барыбер. Үз юллары белән бара. Үзгәртүчеләр бик сирәк. Но мин колак салырга тырышам. Но бар шулайсымы? Бар адекват тәнкыйть. Объектив дөресрәге. Бар субъектив тәнкыйть. Аны каян аерыргасың менә? Каян аерырга? Мәсәлән, шәхсән әйткәндә инде менә бер мисал. Эй, сикереп йөрдегез инде шунда. Бер нинди кызыгы да булмады. Үзгәртегез. Менә бу инде тәнкыйть инде. Кем язды? Кайсы шулай дип әйтте инде? Кайберәүләр Каясында конкретика. Мәсәлән, Сикереп йөрдегез уң аякка мәсәлән. Юк инде, уң аякта түгел. Мәсәлән, кайберәүләр язган ки, энем концерттыгыз мәсәлән, әйбәт, но бер-ике җире ошап бетмәде. Син. Сине алып атырга кирәк. Бер-ике җире ошап бетмәде, менә бу җире. Менә бу, монда мин менә булайрак әйтерем, монда менә бераз вульгарныйрак булды, дөрфарак яңгырады дип. Шулай дип әйтүчеләр булса, әлбәттә. Петросян. Юк, Петросянның яшь хатыны. Синда беләсең сине? Петросянның яшь хатынын да. Я. Быел ни дип фишка бар? Фишка. Фишка дип нәрсә? Фишка уен коралында уйныйм. Баянда. Юк. Башкорт курайында. Әйе. Шынмы? Өйрәндеңме шуны уйнарга? Өйрәндем. Бик авырдан өйрәндем.
Итинге. Әйе. Бу нәрсә өтәрде сине менә анда уйнарга кирәк иде бу. Кыз флейтага йөри башлады. Арттан калышырга ярамый дип уйладым да, мин дә өйрәнә башладым. Мен теге татар курайында үзебезнең курайда уйный беләм. Анда чыгаргалыйм көйләрне. Но башкорт курайында уйнарга өйрәнү теләге күптән бар, чөнки мин башкорт курайының тавышын яратам. Каян дәресләр алдың кемнән? Интернеттан, YouTube'дан? Интернеттан карадым, танышлар өйрәтте шулай ук. Телләрнең торышын. Авырмы? Авыр, җиңел түгел, авыр, бик авыр. Чөнки алакыяга кирәк, телефонга кирәк. Уккада хай, тавышын ашарга, кирәк. Бөтен кыенлыгы, бөтен авырлыгы. Юк, абри сиңа карадым да мин теге уйнарга өйрәнү теләге. Юк иде моңарчы. Һәм кирәк тә түгел. Кирәк түгел икән дигән фикергә килдем. Килешә, елаша без ашламап шәбез әбрибләрне. Җылама улым, җылама. Кайта ул, кайта. Әбри, ит әзер, әйдә берәр сәшлек инде. Тутаха башта бөтен әйберләрне әзерләп бетерә кирәк. Аны чөнки вакытында бөтенесен бер юлы салмасаң, ни була? Бәлкем, менә бу суганнарны тизеп итне сала торабыз инде. Ха. Син башта суганны күрсәт, менә монда төптә кызган камерага күрсәт. Бармап шәйшан. Кызыл суган белән. Менә шуңа хәзер салабыз ит. Менә монда башта китереп. Иң беренче сөягын салдым. Сөягын салдым, шуның кырына итеп. Тагын бер сөяк. Чөнки сарыкның сөягеннән дә тәмле әйбер юк. Менә шуның кырларына ит куябыз, матур итеп, итне салабыз. Бу беренче кат булыр. Беренче кат. Катлам ит салырга кирәк. Хәзер. Шуннан. Хәзер туктатам. Икенче катламга да калдыр инде бер. Калдырам менә бер кичерәк кичерәк. Менә шушында салабыз да. Шуның өстенә помидор салырга кирәк. Помидор. Силә, Помидор салабыз. Помидор өстенә. Әйтеп, помидор өстенә. Помидор өстенә суган. Суган өстенә менә шушы кызыл биришне шулай ук бөҗралап ваклыйбыз да салабыз. Шуның өстенә салабыз. Эре кисәтләргә вакланган кишер ул тәм генә бирә, төс кенә бирә. Һәм шуның өстенә борыч тибеп алабыз. Бу икенче кат итне. Менә шуннан соң тагын бер кат ит салабыз, тагын помидор, тагын суган, тагын кишер, лавр яфрагы, тоз борыч һәм шулай итеп калдырабыз. Җәмәгать истә калдыргансыздыр дип ышанабыз. Без бу эшләрне хәзер тиз генә эшләп батырбыз. Чал. 2 минутта, юк. 30 секундта эшлибез бу хәлне. Сез ул вакытта тәмле көрәштә тәмле реклама карагыз. Тәмле көрәш тапшыруындан Абри Хабриев, ягъни ул көрәшә Юлиягә каршы һәм бездә бүген хашлама Абри. Абри, без бит нәрсәне төздек бит монда. Төздек. Тагын бер кабатлап канабыз безнең әле генә кушылган телевизион тамашачыларыбыз өчен. Иң беренче чиратта ваклап туралган сарымсак белән суганны кыздырасың, кызыл төскә кергәнчә. Шуның өстенә саласың сарык итеп яхшылап, тыгызлап, аның өстенә куб иттереп помидор, бөҗралап туралган помидор өстенә куб иттереп бөҗралап туралган яки ваклап туралган суган өстенә бер 5-6 лавр яфрагы, аннан соң кара яки ак душистый борыч сибеп аласың. Шуның өстенә хушистләе кишер ритеп туралган бер 5-6-7-8 кисәк бар. Ул төс бирә һәм тәм генә бирә. Шуның артык кишер ярамый, чөнки артык кишер булса баллы тәм булачак. Әйе. Салдык иң өстенә кызыл борыч бөҗралап турылган яки озынча килештирелгән тараттык. Аның өстенә кабаттан кабаттан помидор, кабаттан суган, борыч, лавр яфрагы, кызыл борыч, кишер һәм шуны әкренләп тыгызлыйбыз. Әкренләп менә батырга кирәк шуны. Мен бир миңа батырам. Әйбәт тыгызлап үзе. Әйдә үзем. Шайтырып басабыз аны. Үзе дә басыла. Помидорның соклары. Сара менә моны хәтле казаныңыз булса, менә шул әйберне 5-6 тапкыр кабатлыйсыз, яме? Бастырдык һәм шуның үстенә борыч кытап. Иң беренче туз сибәргә кирәк. Тузны булай шамалап карасыз. Әйе. Аны тузланнары өстәп тә булай. Тузны иң мөһиме әзмәз генә булса, тузны артык каты сибүдән мәгънә юк. Чөнки ашаган вакытта тузны кирәк кеше үзе дә өсти ала. Әлбәттә, мин бит кулинария техникум бетергән кеше. Шушының өстенә хәзер әкренләп, кырыннан гына
Тутырып кына булса да, тутырып та ничек? Qorqma. Musalasın sonra sen гадәттә. Гадәттә суны помидор бирә, помидор Әйе. су бирә. Шаңкырат шуны бик күп саларга ярамый. Хәтта тутыра күрмәгез, яме, әз генә менә, әз генә. Чөнки ул уйнарга тиеш. Тәфәнеп чыгып җыгып кысабыз әле. Әйе. Газны ачтым. Әгәр менә шу помидорлар арасыннан арасына каршы су менеп теге менер. Күренсә. Әйе. Күрәм, менә килә. Оня киле. Оня. Правильно. Яндыр. Һәм шуны каплап куябыз да, Булмады. Абраш. брышны салдык. Каплап куябыз да, акрын утта 2 сәгать буе утыртабыз. Безнең тапшыру ярты сәгать бар абри. Вакыт машинасы ярдәмгә киләчәк инде. Карап, абри, хаштаманың эше бетте, синең эшең бетте. Кайтып китсәң дә ярый дип әйтәм, әгәр тапшыруның ахыры булса. Әле тапшыруның уртасы гына шулай булгач, Әле ашамадым. махсус рубрика әзерләп куйдык. Так, Киттек әле. Шул рубрикада катнашып алабыз. айда. Я абри, рубрика бүген бик кызыклы, бик үзенчәлекле. Бу рубрикадан син Ашарга? Мин үзендә куркам әле, без юк ашарга түгел. Моңа охшаш берне бәлки синең кашандыр күргәнең бардыр, бәлки үткәргәнең дә бардыр. Хәзер монда синең белән тамада шоу ясыйбыз. Так, Хәзер монда сүзләр язылган. монда. Әй, без менә бу сүзкиләрне башта икене кабабыз да. Шул сүзне әйтеп бирергә тиешбез. Мин моны чупа-чуп сөрә уздырган Менә. Шуңа Хәтерлим. Аңлашылдымы? Шәрән алыймы? Әйдә булай булмасын. Мин каптым да һәм укыдым син түгел, син дә ул вакытта каптың. Икебез бер ел. Мин башлап карыйм, яме? Ярар. Мин теге Бакая, ишкә кабырга. Аннан соң тагын икене, тагын йотырга ярамый. Авызда рибито, сушки бито, чупа-чуп түгел. Ничек кересен? Без аны лак белән катырдык махсус эремәсен өчен. Киттекме? Бәлкем берәр генә кабыз, яме? Ике якка кусына бар. Нормально бит әле сешеп була. Мин мондамысың син? Шунда кая булсын инде. Юк, монда. Да, син лексикография. Аңлашылдымы? Ага. Регенерация. Әйбәт. Абый тагын берәрне, мин башта берне, син берне әйтә киттек. Я, достар, шуның белән рубрика тамам. Аллага шөкер, бүтән мондай рубрикалар кирәк түгел безгә. Рәхмәт редакторларга. Әле ашап җыр булмый. Әйе, син әбри ашый тор. Мин әлегә безнең баш бүлмәсе белән таныштыра торам. Безнең штабтан бу матур шәп җиһазларны журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан центр мебели кибете килеп барысын да җайлап куйды, үзе урнаштырды. Аларга шуның өчен зур рәхмәт. Сез дә, дуслар, аларга мөрәҗәгать итә аласыз. Журналистлар урамы 56-нчы йорт центр мебели кибетенә. Менә дигән җиһазлар бар тип анда. Я хашлама пешкән арада без инде бераз сөйләшеп алдык. Сөйләшеп, серләшеп алдык. Минем сорау бирәсем килә. Һәрбер артист ялана бит инде үз карьерасында алтын барс премиясын алып булырга ашла бит. Һәм быелны да әлеге масштаблы зур чара 22 декабрь көнне Пирамида күңеләче үзәгендә булачак. Һәм мин анда юк. Мин анда юк. Миндә юк анда. Юкмы быелга?
номинантлар арасында. Жоқ. Yok şurada sen bit abri hazır jırda başladın. Sen jırlar yazasın. Sen king kırlı talant diyesi de kim çıkarsa. King profilde şulay bit. Sen jırşıda. Гуман bir qo'sha bularga mumkinmi shu abri xabri oltin barsalarga mumkinmi? Bilmeyeyim anısı minnet durmuyor. Agar da men tomoshachilardan tur agar da mening jillarni beyalab belgili bir yuqori darajaga chiqaralar ekan, ham shuning bilan oltin bars topshalar ekan. Sen o'zingni jırşı deb sanaysыңmı buni? Men jilchi tugul, bilasizmi? Menga qaraganda ko'pga yaxshiroq jillovchilar bor. Buyuk ko'pga yaxshiroq jillovchilar bor. Men jillarga yaratuvchi. Men jillarga yaratam, ham o'zimning jillarımni tomoshachiga yetkazishga yaratam. Sen lirik jırlar boshqarasın ki menga qolsa. Men liriklari da bor, qizulari da bor. Dimbir shatir jillarda Barmı? Bor, andilarında yazıldı. Ko'proq negadir lirik jillarni ijod etsa kerak. Sen bit ko'proq shundaylar sen yumorist, sen atigi yumarni yo'roq bilasan. Shunday. Mana ol tagi kishi ko'rib yalangan hey dan birozgina chetkara ketib, o'zimning ishqi dunyomni ko'rsatuv niyati bilan so'lni konsertni boshlab jibardim deydi. Yaxshi. Tatar ijro turunda. Mana sening fikring, mana bugungi kundagi Tatar ijro festivali. Seningcha u narsa. Qisqachagina bir necha ishimda bilan. Narsa deb aytdim, bu ruslarning zolotoy gramofoni kubik bizda tatar jiri oltin bars. U yilning yaxshi, sifatli, xalq ko'ngliga kirib qolgan jirlarni belgilaw, ularni bo'laklaw ham haligi festival bor ekan. Demak, artistlarda shu bo'lakni, shu oltin barsni olirga umid bor, etargeç bor. Ularga olg'a boruv uchun nedir yo'l bor, so'qmoq bor. Shu ülkede işlerge tırışırga, yangi jillar yazdırırga, haligi jillar bilan xalq ko'ngliga kirib qolalasың ekan deb, demak sen oltin bars premiyasi. Yarar, bizim Xudoy, senga da birer qo'sha. Allah buyursa deb buyurak kerak o'rinda. Yarar, mana tag'in bu yilda seni programmaga kelinib jetdik biz qabatlanib. Bu yilgi programma o'zinchaligi narsalar. Biror turli shunday fishka bormi? Esi o fishka bor, lekin ani aytirga yaramaymi bu yilni mana. Bilmayman. Masalan, yil sayin shoqqattirib avur bitni tomoshachi. Ular narsagina ko'rmagan. Yumor ülkesinde bigrak da. Ol endi hozir temalar toptalib bitdi. Hozir nindi temaga beylanirga kerakini bilmaysan. Temalarning aktualligini beylana boshlaysan, aktual temalarga. Ular qisqa g'imrli. Shu masalan shu Kokorin bilan Mamayev ham boshqasi. Ular beylanib bo'ladi. Yumor yasa bo'ladi. Bu qisqagina vaqtda ham uzoq yashamay turgan yumor. Mana g'imrdan g'imrga vaqtdan vaqtga ko'chirilib turgan, masalan 90-yillardagi qarab qaboqdan kulib o'tira turgan yumorlarni әзірлеу hozir qiyin. Chunki temalar yo'q. Temalar yo'q. Mana shunga ko'ra da bizning patsanlar 3-seriyasi 3 yil chiqmay turdi. 3 yıldan sonra yazıldı. Шығарырға керек болғанын чекте бары бұл. No, birinchidan beylanirlik jırlar bo'lmadi. Beylanirlik jırlar chiqmadi, nedir so'zlarına beylana olirlik tekstlar yozilmadi ekan. Ansanglar, mana bu yil Allohga shukr yozildi, ishladik. Anasa ilhamına bulmagan menga qolsa. Balkim shulaydir da. Bu yil Farid bilan ikimiz parodiya nomerini poemalaştırdık. Poema yazdık, şiiri formada. Bir narsa ayta olasizmi sen mana? Biror kuplet ishda qolgani bardir bilmayman. Ayda mana bizning eksklyuziv ravishda bizning Jamil Kurashni qarovchilarga hozir abrida mana shu patsanlar ish. Patsanlar ishdanmi? Patsanlar ishdan. Patsanlar işten anda tema bo'yicha barmasang anlaşılmıyor. Anlaşılmıyor. Poemadan bir narsa alib. Poemadan Rafael Latipovning jirini jırlab bera olaman. Как раз Rafael abini anda utrauda povur etib qo'yalar pishib. Ama jir-jirli. Biz hozir Rafael Latipov utrauda kishi yashamay turgan utrauda bizning parodiya nomeri bu shunday. Aning balig'i bo'la, dengizdan bal tutib chiqa ol, shig'ir formasi bo'yicha endi. Dine yapamın bu balık. Yok. Hem bananlar ne? İn birinci saldım balık, istedim iki banan. Sunguna bildim balıkның işi startmay qalğan. Eşeşi diyeler, aşın eşi diyeler, aşlarım eşi bulsa da bafkıga kileler. Eşeşi diyeler, aşın eşi diyeler, eşigen aşını aşağı çıkıvaklıkka kiteler. Kiteler de kiteler, Rafael'nin aşını aşap şistaranı biteler. Evet. Bu dostlar 12 ile programması sizning rayon şəhərlərdə. Körəgəs. Körəgəs. Instagramda barısı da var. Şiirlərini oxuyum. Ayda
Лирик шигырь ме? Үзеңнең шигырьләр. Синең шигырьләр. Үзем язам. Instagramда чыга торган. Әйе. Минем шаян Әйгәле шигырьләр юк. Әбри, шунда бик карап торышка күңелле җигет булса да, али Instagramда статусың бар синең, псих дигән. Псих мин. Псих. Үзгәрмәдеңме? Юк. Юк, ашым чыкса, Тиз кызып китүчәнең. халерик. Бензин янган газ. Ышкын һәм газ. Әйдә, лирик шигырь. Лирик шигырь. Җиват әле безнең биразга. Томан күтәрелә төпсезлектән. Тамчы тама. Кайда болытлар? Ялкын да бар, ушак кына көлсез. Очам үзем, тик юк канатлар. Яшьләр ага кыры күзләремнән, чәчәк ата кипкән үләннәр, җил ыжгыра, тик бөгелми агач. Моңсу йөзләр никтер көләләр. Бала чага тавышы буш бүлмәдә, төн уртасы кояш кыздыра. Юлсыз җирдән бер өермә халык бара, әмма тик тора. Аңлый алмыйм. Башта эшли кебек, таба алмыйм үзем көзгедән, тиргә батып, күзем ачылып китте. Бу бары тик сәер төш икән. Әбри, мощно, әйбәт. Шәп. Тырышам. Дәвам ит, дәвам ит. Яхшы килеп чыга. Язучылар берлегенә керергә дә өмет бар әле. Зак калмаган инде, зак калмаган. Бар. Ула бирсен. Бер-ике том менә шундый шигырьләр чыгарса, Әле роман язарга исәп бар. бик кирәк. Романның исеме бар, иштәлеге бар. Язарга гына вакыт юк. Пенсияга чыккач язырсың. Алла бирсә. Ярат, йомырка турында да менә язаласыңмы? Тавык йомыркасы турында бер шигырь. Күкәй бит ул түгәрәк. Шул түгәрәк эшләрендә Яшик дуслар бергәләп. Күкәй бит ул түгәрәк кадишкән бар ул шигырьне. Минеке түгел. Түгәрәк эшләрендә Яшик дуслар яши. бергәләп. Ярат, безнең бүгенге чыгарылышның спонсоры Ярател тавык йомыркалары. Булар бик файдалы, бик тәмле. Булар һәр кибеттә бар диярлек. Һәм иң мөһиме, халал йомыркалар, дуслар, алыгыз, һәр төрле ризыкларыгызда кулланыгыз. Ярател йомыркаларын. Күрдеңме? Халал дигән пишәте дә бар. Чыгарылышыбызның спонсорына да зур рәхмәт әйтеп, әйдәгез әле бергәләшеп, менә бу хашлама пешкән арада тәмле көрәшебездә Татмус ТВ телеканалында реклама карыйк. Тәмле көрәштә мин иң яраткан вакыт килеп җитте. Момент ул да булса дегустациясы, анча башта карыйк. Әбри, мин башта инде тышкы ябыты белән карыйм. Бик матур, шулпасы да үтә күренмәле. Гаятә теге тонык шулпа булса мин яратмыйм. Чөнки яхшы килеп чыккан бу барысы. Әллә ите яхшы булган, әллә пешерүчесе шунда. Әллә пешерүчене өйрәтүчесе кайчандыр бу рецептны юллаучы. Бүтән факторларда бер урынга җыелган. Менә бу факторларның барысын да исәпкә алып, мин нәрсә дип әйтәм инде, хашлама пешерү буенча син Юлияны җиңеп чыктың. Молодец, афарин. Монсы дегустация саганча дуслар, икенчедән атлаулырак рецептлар юллагыз әле безнең артистларга. Җиңел, мондай берне алар. Атна сайын пешерәләр, көн сайын пешерәләр алар. Табигатькә чыгабыз да. Җиңел мондай рецептлар, җиңел. Шуңа күрә кат буларак бер нәрсә ясап, фотога төшереп җибәрегез. Менә күрсәтелгән номер буенча хәзер экраннарда күрсәтелгән шундай рецептлар юллыйсыз һәм Кукмара табасын отасыз. Менә бу Кукмара табасын безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл соты заводы ачык акционерлык җәмгыятен әлеге табалар, әлеге кәчтүрләр, әллә нәрсәләр ота алачаксыз, ләкин бүген бу табаны отты. Әбри, мин сине котлыйм. Big рәхмәт сезгә. Trendy style дигән таба. Yes, a trendy style, new line. Kukmara. This is Kukmara. Yes. Thank you, my friends. Thank you, Bulas Bayram. not at all, my Thank you, friend. Team TV. Thank you, Champion Yes. Courage. Thank you, All friends. All friends. Come on together. Thank you, TV Karauşlar. Yes, Yes. Big рәхмәт Divan сезгә. altında oturuşlar. Давай, кауп, кара, кауп. Дегустация. Ням. Лака, няма. Няма, лака. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Менә мин яратам помидор шундай бер әшкелтем тәм кертеп торам. Бер икенчедән хәтерисеңме син әле сарымсак белән суганны кыздырып салган идең. Ул да шунда үзенә күрә бер тәм биргән. Ай, тәмле. Кишер яратам инде. Кишер кайберләр яратмый. Кишер ул миңа калса. Шуңа күзем яхшы күрәм, кишер яратам. Шуңа күрә әйбәт күрәсең син. Итен дә әйтәм ала. Абы, Сарык итендә әйбәт ит юк.
Шәп булган абрей. Демәк, мин тамырга инандым. Табаны дөрес биргәнмен икән. Ә сез катлы оларак рецептлар юллагыз безгә. Кадерле телевизион тамашачылар, әгәр дә шундый табалар утасыгыз килсә, бетте минем. Тамам, әйдә, тамашачыларга тагын бер-ике җөмлә. Синнән рәхмәт, яхшы сөйләдең. Бик зур рәхмәт Татмус ТВ телеканалына, бик зур рәхмәт Тәмле көрәш тапшыруына, бик зур рәхмәт аның алыштыргысыз алып баручысы хезмәттәшем дустым Булат абзый Бәйрәмовка. Бик зур рәхмәт барыгызга. Өстәлләрегез мул булсын, сый-нигъмәтләргә, тәмле ризыкларга бай булсын, сыгылып торсын. Тулы мул табыннар артында бер-берегез белән, якыннарыгыз, туганнарыгыз, дусларыгыз белән гел җыелышып, очрашып, бу дөньяның михнәтен күрмәенчә, тәмле ризыклардан гына авыз итеп һәм тәмле көрәш тапшыруын карап, гомер кичерергә насыйп булсын һәммәгезгә. Ой, шул теләкләрен үзеңә менә белән әйләп кайтсын, мин бу теләкләргә кушылам. Теге туйдагы хатын белән ир кебек. Әйе. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне атна сайын Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Пага-пага.